Зөлфира ханым, шулай да күңелгә уелып калган шундый берәр кызыклы вакыйга бармы? Бөтенесен искә төшереп булмый, бер Марсель Хәкимович белән репетиция вакытында ул Хуҗа Насретдин спектакль вакытында гримеркада сөйләшеп утырып, мин соңга калып чыктым. Соңга калып чыктым да Марсель абый кычкыра. Бу Сабантуй сәхнәсе иде инде. Кешеләр җыелган сәхнә, бу Зәңгәшелдә Сабантуй сәхнәсе түгел. Нигә ди син ди соңга калдың ди. Мен авылның теге башыннан килдем, Марсель абый диде. Бик таләпчән булган дип әйтәләр бит. Шуннан үзе килде дә шуның белән бетте инде. Шундый вакыйгалар булган инде. Аннан соң бер мәртәбә Рәмзия Закирҗанова Зәңгәр Диләфрүздә карт карама янында очрашырбыз дип әйтәсе урынга карама карт янында очрашырбыз диде. Менә яшьлек инде. Bütün нәрсәдән көләсе килгән чак. Менә ышкындык инде, шәүләшеп сәхнәдә көлдек рәхәтләнеп. Шундый чаклар була. Бик рәхмәт сезгә, уңышлар телибез.